Билгеле булганча, универсиада көннәрендә шәһәребездә бик күп мәдәни чаралар узачак. Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармония бакчасында да концерт сериясе тәкъдим ителә тамашачыларга 8, 9, 10 июль көннәрендә булачак ул. Шул уңайдан бүген студиябезгә кунакка Татарстанның Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясенең һәм фольклор музыкасы дәүләт ансамбленең сәнгать җитәкчесе, Татарстанның халык, Россиянең атказанган артисты, Казан Федераль университетының филология һәм сәнгать институты мөгаллиме, профессор Айдар Фәйзрахмановны чакырдык. Айдар абый, исәнмесез? Хәерле тәвәндәш, менә шул кадәр матур итеп, киң итеп әйттең универсиада турында. Шуннан да Казан бүгенге көндә мен менә карап килдем, кунак ин хәтерләде. Универсиада бик зур бәйрәм, ул безнең халкыбыз өчендә, безнең Татарстаныбыз өчендә, гомумән бөтен Россия өчен дөнья күләмендәге бик зур бәйрәм. Мен шуңа күрә әйтәсем килә, менә шушы бәйрәмне бәйрәм итеп, шушы чараны Казанга тарткан барлык җитәкчеләргә бик зур рәхмәт. Шушы чара аркасында Казан чынлап та шул кадәр матур бер шәһәргә, Европа шакаласына әйләнде. Алай гына да түгел, менә мәдәни чаралар үтә дип әйттегез. Кунак килгәндә гел бит инде әзерләнәбез. Кем гармунда уйный белә, кем җырлый белә, кем бии белә, әзерләп куя, үзенең һөнәрен күрсәтергә кунакларга. Һәм бүген дә шулай, безнең белән дә шулай. Без бирәктә Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе, ул инде сәнгать учагы, монда профессиональ төркемнәр эшли. Менә шушы төркемнәр чыннан да 10, 9 һәм 8 июль көнне филармонияның бакчасында, ул Сквер филармония дип йөртелә инде хәзер, шушы бакчада, ачык һавада, матур ачык сәхнәдә тамашачы алдында, киң тамашачысы алдында, монда инде универсиада кунаклары да була, монда безнең гади үзебезнең тамашачыларыбыз булды, әбиләр, балалар, урта буын вәкилләрен без шушы чараларга чакырабыз. Беренчесе 8 июль көнне ул безнең Рус халык уен кораллары оркестрының концерты, аны җитәкче Анатолий Шутиков. Монда инде татар классик әсәрләрдә яңгырayacak, монда халык җырларда яңгырayacak, монда рус классик әсәрләрдә, чит ил классик әсәрләрдә яңгырayacak һәм әлбәттә инде монда филармониядә эшләүче җырчылар да катнашачак. Әйтик, Резида Галимова, Георгий Ибушев һәм башкалар, Айрат Имашев, Регина Валеева, җырчылар. 9 көнне инде безнең филармониянең джаз оркестрының чыгышы. Бу бик кызыклы концерт булачак. Концертлар һәрберсе 1 сәгать ярым дәврендә барачак. Шуның өчен тамашачыларга без мөмкинчелекләр тудырабыз, урындыклар куябыз, басып карарга мөмкин. Унысы көнне инде ансы инде аермалырак, ансы минем өчен бигрәк тә кадерле, бигрәк тә якын. Чөнки Татарстан Республикасының фольклор музыка дәүләт ансамбле концерты. Шуның өчен менә шушы концертларга без тамашачыларны чакырабыз. Килегез рәхәтләнеп универсиада көннәрендә безнең белән бергәләшеп бәйрәм итәргә насыйп булсын. Айдар абый, менә бит әле универсиада тагын бер бүләк әзерләгәнсез дип беләм. Ландыш без бүләкләрне шактый әзерләдек. Аның менә беренчесе әле универсиада була дигән хәбәр килгәч тә без әзерли башладык универсиада багышлап клип. Бу клип бик матур килеп чыкты. Монда фольклор ансамбленең филармония джаз оркестры катнашты. Монда Айрат Имашев белән Регина Валеева катнаштылар. Ул клип безнең Татарстан Яңа Гасыр телевидениесе аша менә хоккей матчлар вакытында да әйләндерелде, спорт хәбәрләре вакытында да әйләндерелде. Без Яңа Гасыр каналына бик рәхмәтле. Бу клип универсиада вакытында гел әйләнеп торачак. Әле менә без Питерда Сабан туенда бардык. Анда да гел шушы клипне әйләндереп тордылар. Безгә бик күңелле булды, чөнки эшләнгән эшнең теге нәтиҗәсен күрәсе килә. Һәм тагын бик матур гына бер менә бүләгебез бар, бу хәзинә дип атала. Монда фольклор ансамбленең соңгы 12 ел эшләгән барлык хезмәте кергән. Монда Яңа Гасыр телевидениесенең да шактый гына хезмәте чагыла, чөнки телевидениегә төшкән безнең 4 концертыбыз менә шушы дискага кергән. Диска бик матур, ул менә шулай ачыла, аның ичендә аның буклеты бар, буклетта фотосурәтләр бар, анда ансамбль турында язылган, тарихы язылган, нәндирәк җырлар кергән. Монда безнең 4 концерт һәм 5 клип кергән. Менә мин шушы дисканы сезгә бүләк итеп китәм, бездән бер истәлек булсын. Рәхмәт ясын Айдар абый. Рәхим итегез. Аннан бүләкләр дигәч инде минем әйтеп үтәсе килгән тагын бер сүзем бар, Ландыш. Менә
Кичәгенә Россияның атказанган Татарстанның халык артисты Эмиль абый Җәләлетдинов үзенең 80 яшын тутырды. Без аны филармониягә чакырып, аны кытладык. Ул шушы 80 яшына карамастан, шул кадәр көр күңелле, шул кадәр аның гәүдәләрендә егетләрнең шикелле. Мин Эмиль абый сезгә менә бөтен филармониядә эшләүче артистлар исеменнән, гомумән сәнгать әһелләре исеменнән, алай гына да түгел, сезнең тамашачыгыз бик күп. Ул әлегә кадәр Эмиль Җәләлетдиновны үзенең күңелендә саклый, аның җырларын тыңлый, ишетәләр, истәлекләр белән яши. Алар исеменнән шушы олуг юбилейгыз белән чын күңелемнән котлыйсым килә. Яңа Гасыр телевидениесе аша шушылай матур булып, бездән аерылмыйча, филармониядән аерылмыйча, тамашачыгыздан аерылмыйча яшәргә, тагын озак итеп яшәргә насыйп итсен диде. Амин, biz дә сезнең теләкләрегезгә кушылабыз, Айдар абый. Инде хәзер универсиада көннәренә тагын әйләнеп кайтып, 10 июль көнне булачак концерт чарасы турында да сөйләшеп үтик әле. Ул күпме тамашачыга исәпләнгән? Ачык һавадагы концерт дидегез, урындыклар куелачак. Һава торышы бузылып китсә нәрсә булыр икән? Һава торышы бузылып китсә, безнең бик җиңел генә аның шешелеше бар. Чөнки бу филармония янында гына. Безнең 600 тамашачысы ятырган тамаша залыбыз бар. Ул һәр вакыт тамашачыларны кабул итәргә әзер. Аз гына инде һава шартлары шулай безгә хилафлык китерә икән. Бу тамашачы белән бергә, артистлар белән бергә без керәбез дә, үзебезнең тамаша залыбызда рәхәтләнеп концертыбызны дәвам итәбез. Мин уйлыйм, әле менә әйтеп тордылар, якын араларда гына андай әйберләр сизелмәй, һава шартлары бик матур булыр дип. Шу һавада инде киң тамашачыны әйтеп булмый, аны менә фәләс кадәр кешегә ул безнең шулай без хисап тотабыз дип, үткән барганында троллейбустан карап үтсәләр дә без риза. Троллейбустан машиналар йөреп тора. Димәк инде Айдар абый, сәгать ничәдә көтеп каласыз 10 июль көнне? 10 июль көнне, 9 июль көнне, 8 июль көнне без 8-9-10 була. 8-9 без кирегә әйтәбез. 8-9 июль көнне без тамашачыларны филармония янына сәгать 7-гә көтәбез. Сәгать biz ялт иттереп, кыяш чыккан кебек концертыбызны башлап җибәрәбез. Мен уйлыйм, бик күңелле аралашу булыр, чөнки артистлар белән турыдан-туры грим бүлмәсенә зәп йөрисе юк. Сәхнә янына килдең, аның белән күрештең, шунда сөйләшергә була, гәпләшергә, рәхәтләнеп аралашырга мөмкинчелек бар. Һәм инде сәгать ничәгә кадәр барачак ул концерт? Ну, сәгать безнең концерт программасы шул 1 сәгать, сәгатьтә 20 минут шул тирә булыр дип без инде шушы кыска гына вакыт эчендә сез инде рәхәтләнеп ял бүләк итәчәксез тамашачыларга. Бүтән милләтләрнең, башка милләтләрнең мәдәнияте дә чагылачак дигән шулай бит. Әлбәттә. Мен уйлыйм, универсиада булгач инде монда безнең универсиада кунаклары да булыр дип, бәлкем алар арасыннан турыдан-туры чыгыш ясарга теләүчеләр булыр, чөнки спортсменнар арасында да сәнгатькә битараф булмаган кешеләр бик күп. Әлбәттә, ярый, рәхмәт сезгә. Уңышлар теләп сезнең белән бүгенгә саубуллашабыз, Айдар абый. Шушы концерт чыгышларыгызда һәм киләчәктә дә иҗат уңышлары теләп калабыз. Бик зур рәхмәт, менә шулай аралашып яшәргә насыйп итсен. Амин, рәхмәт.